Әле яңа гына 100-нче дистәсен ваклый башлаган Шәмшиниса апа без килгәндә абзардагы мал туарын карап, тавыклар янында йөри иде. Ой, Кукай. Кукай салганнар. Вот молодецлар. Сырлар асыр иде, икешәр сыр иде. Отызлар басарык иде. Үрдәк, казлар, тавыклар исәбен дә белмәйдем, яхшы тордык. Сугыш чоры яшь үсмерләр сыман Шәмшиниса апага да тормышның бөтен авырлыкларын узарга туры килә. Яшьлек сагындырса да, хәтер төпләрендә утлы күмер ята әле. Мен бер мазайыннан да урманнар кесеп йөрдем индән дә. Мәләкәс урманына ибәрделәр, 12 яшендә генә идем әле. Анда 5 ел эшләдем. Урманнар кистек. Аннан Молотовка бардык. Аннан Мәскәүгә 2 елга ибәрделәр, анда эшләдем. Аннан кайттык та инде колхозда эшләдем. Колхозда 50 ел стажым бар. 50 ел эшләдем, повар эшләдем. Үзенең авылдашы Әбдерәшиткә тормышка чыгып, сугыштан соңгы ачлы-туклы елларда бер артлы 10 бала үстергәндә нинди генә авыр чаклар булса да, бер генә дә үкенгән чакларым булмады ди. Чөнки балаларым һәр чак беренче ярдәмчеләрем булды. Хәзер инде аныкларым да көн аралаш кайтып булышалар ди ул. Строгый идем дә, строгый. Мен ыршмадым, кинамадым, күземнән куркалар иде. Күземнән куркалар иде. Сарамый өстәлдән bir kişiye peyda almıyorlar idi. Yani yarımı değiller, yarı aşağıda. Ötselay. Allah'a şükür, tevfikle buldular. Алмакаевлар гаиләсендәге 6 малай, 4 кыз, һәр берсе үз язмышын татар кызлары һәм егетләре белән бәйләгән. Байтагы шушы авылныкылар белән гаилә корган. Иң олы килен Наҗия апа да күрше урамнан гына. Без авылда бергә үстек бит. Авылныкы мен тоже. Бергә укыдык ирем белән. Только разных школда, класста гына. Әби безнең мировой любой теманың белән сөйләшеп була, любой вопрослар решәтте була. Аның белән бик веселый кеше әби. Кайнана кебек тә булмады ул. Үзенең кызы кебек итеп күрде. Бик зур рәхмәтте белдерәсем. Ул безне пешерә белмәгән, ризыкларыбызны пешергә өйрәтте. Балалар, аныклар бергә әнигә кайтса, ашаганда чиратлап ашыйбыз ди кызлары Дания. Чөнки аларның саны 30дан артып китә. Барыбыз бергә җыелганда бәлешне дә берне генә түгел, 4-5 пешерәләр. Алла тәмне пешкән. Сотнитик әле майлык тәмле генә хәзер. Шарбыз Алла кәсә бик уңган. Бик уңган бәлешне. Бик уңган булган кеше ул. Тәфәкләгәннәр бик матур, бик ямьле булган. Алла тәмне ашыгыз Алла теләсә. Бүген Шәмшиниса апа ялгызы яшәсә дә, кош-кортын да карый, ипиен дә сала, бәлешен дә пешерә, пилмәнен дә балалар кайткан төшкә дип дистәләп кенә түгел, йөзәрләп ясап куя. Бер кызык ник күрсәтим әле менә. Безнең әнәнең пилмәннәре. Барсында. Безнең әнәнең менә бик кызык, бик тәмле пилмәннәр ясый. Алар бар да вакытына шул хәдәр. Her bir paketка 10 штук ясап куя, 100 штук ясап куя. Әнәймәдәм, никеләсен 100 штук ясасын демендә, мин беләм. Күпме кеше ката уже санаган, күпме кешеләрне каршыларга 100 ясагаз, 200 кирәкме, 100 кирәкме салып җибәрергә. Салаватларым нәтеп, эшемдә эшләп утырам мин менә пробкасы, аракы пробкасы белән ясый ул. Шу кисеп утыра. Шу кадәр менә терпение кирәк бит. Күпме ясыйсың бер утырганда? Bir ikişer tercihine. Yasayım 400-500 de şulay. Mında olayım детми. Valla ona kirek mında. Күңеленә күрә Ходай Шәмшиниса апага сәламәтлекне дә кызганмаган. 5 вакыт намазын калдырмый, мал туарын да тота, китап газетларын да әле күзлексез укый. Bizim пока әйбәт күр Алла теләсә. Күзлексез укыйм менә. Аллага шөкер. Укыйм бит менә. Узган гасырның 90-нчы елларына кадәр, төгәлрәге 1992 елга кадәр Алмакаевларның 10 балалы гаиләсе әлеге чишмә буендагы менә шушы йорттагы бер итәләр. Һәм менә инде моннан 2-3 ел элек аларның уллары Иршат әтиләренең һәм әниләренең истәлеге итеп менә шушы чишмәне яңадан аякка бастыра. Әбдерәшит ага белән Шәмшиниса апаның 7нче балалары әлеге гаилә чишмәсен төзекләндергән Иршат Мәскәү төзелеш институтын тәмамлаган. Шуңа күрә мондый эшләр күңелгә дә рәхәтлек бирә ди Иршат. Яшьлегебез монда үтте. Яшьлегебез, аннан уздан барган иткәндә халыкка да пулы ясап, келәде инде. Һәр нәрсәгә иҗади күзлектән караган Иршат абый әлеге беседкында бөек шагыйрыбыз Габдул Тукай әкиятләре буенча эшләгән. Менә бусында былтыр булса, менә монсында Суанасы, монсында Обырлы карчык, ә инде 4нче баганага ул Шүрәле сурәтен ясаган. Бу ишле гаиләдә һәр бала да нигә дә булса сәләтле. Монда рәссамнар гына түгел, араларында җырчылар да, шигырь сөйләүчеләр дә һәм биючеләр дә җитәрлек. Ә иң мөһиме, аларның һәр берсе тормышта үз һөнәрен, урынын һәм үз юлын тапкан. Ә ана өчен моннан да сөенечле нәрсә бармы икән?